Qozon seli. Xayrli kun, hurmatli radio tinglovchilar. Bosh qalabizda kunduzgi soat 10. Siz Tatariston radiosi topshiriqlarini tinglaysiz. Adabiy dramatik topshiriqimizni boshlaymiz. Bugun biz sizning e'tiborga yozuvchi Fanis Yarulinning O'rmon qizi asari bo'yicha ishlangan radio tomosha taqdim etamiz. Inscenirovka avtori ham rejissyor G'isman Ahmadjon. O'yinda qatnashganlar: Tahir, Irik Bahman, Tahira, Maryam Yusupova, Zubayda Abi, Vera Minkina. Yugardan akkan kızgılт bulutlarga oturup, Jaybika күзге yolga çıkkan. Hayır, Jayning әле yerleşken урыннарын tezgine taşlap kitesi kilmi buğay. Ул үзе турында матур истәлекләр калдырырга тырышып, яшел пумаласын кояшның алсу нурларына манып ала да, шияләрнең, алмаларның битләренә җитеп буяулар сөртә. Төсләр белән төсләр кушылып, тирә-якта гаҗәеп матур күренеш барлыкка килә. Җәй белән күз арасындагы күзгә күренмәс таңда ниндидер илаһи рәссам яши сыман. Ул табигать дип аталган олы картинасына һәр мизгелнең берәр яңа төсмерен кертеп тора. Бу үзгәрешләр әле зур останың иҗаты вакытында күзгә чалынмый. Алар бар тик эш тәмамланып беткәч кенә бүтән матурлыгы белән күзгә ташлана. Картинаны күрәсең дә аһ итәсең. Яратам менә шушындый табигатьнең алмашыны учырын. Мондый чакта һич өйдә утырасы килми. Күңел яңалык һәм маҗаралар изли. Күптән инде минем бер җиргә барасым килеп йөри. Ул җир диңгез аръягында кеше аяк басмаган серле утрау түгел, әлбәттә. Ул урман кулчасы артындагы бер генә йортлы авыл. Хәер, ул элек бер генә йортлы булмаган. Яшьләр читкәшкә чыгып киткән, карт-кырысы мәңгелек йортка күчеп беткән. Монда барасы килүнең сәбәпләре дә күп төрле. Беренче сәбәп: күк белән җир нәкъ менә шушында кушыладыр кебек миңа. Урман кулчасы буйлап югары менүгә йомшак болытлар сине өсләренә утырталар да, күз күрмәгән, колак ишетмәгән якка алып китәрләр төсле. Икенчедән, шул урман кулчасы артындагы бер йортлы авылда кемнәрдер яшәп ята диләр. Читтән килгән кешеләр малар, әллә авыл корганда тормыш зилзиләләренә бирешмичә төп яларыннан купмый калган кешеләрме? Кайдадыр кешеләрдән читтә япа-ялгыз яшәп ятуны һич күз алдыма китерә алмыйм. Шуңа күрә дә бу серне чишәсе, әгәр инде чишеп булмый икән, дөньяда әле чишелмәгән серләр барлыгына ышанып кайтасы килә. Дөресен әйткәндә, ул якларны белмәгән кеше түгел мин. Тик кайчандыр читтән карап үтү бер хәл, махсус күрергә, танышырга бару бөтенләй икенче нәрсә. Кем белә бит анда кемнәр яшәгәнен? Бәлки ишә торган тәлинкә белән килгән затлардыр. Гараждан абыйның матайын алып чыктым да сыптырдым автоварына. Урман кулчасын арттан уратып барсаң, анда мотоцикл белән менеп булганын белә идем. Очтым гына кырмыска түңгәкләр өстеннән. Әле ярый маңгайнык материалдан эшләнгән булып чыкты. Дөмбәскәләрне күпме генә сөссәм дә бирешмәде. Бу дөмбәскәле юлдан чак алка бару күңелне күтәрде. Мотоцикл тавышына кушылып, җырлап җибәрдем. Ай югары, айга менгән югалы.
Қайына урап қайтыр едім, болса Матай юллары. Шушы Матай деген нәмәрсенің бір хикметі бар. Сыртына атлануға баштағы бүтін уйларны жел белән үшірады алып китә. Тезлекне арттырган сайын башыңның бушый барганын сизәсең. Күңелгә ниндидер ашкыну һәм шаянлык, җиңеллек һәм гамсезлек тула. Мотоциклым дөмбәскәләр өстендә бии башласа, аякларым белән аңа көч бирәм дә яңа җыр сөйләм. Бас кызым әпипә, син басмасаң мин басам. Тауга югарырак менгән сайын үземә ныграк басарга туры килә. Вакытыма мондый җирләр күп булмый, хәл бетеп инде егылам дигәндә берәр кәҗә сокмагы шырый да куеныма җил тутырып кабат чак. Сибелә шашым, сибелә шашым, сибелә җилләр исекә. Ярым яртысына җитүгә бер кәкре агачка эләгеп, әллә кая очып төштем. Исәнгерәп шактый яттым шикелле, һәр хәлдә үземә шулай тоелды. Матайның да җаны тыны юк. Аны кабызгалап карадым. Әллә көч җитмәде, әллә тимер тәкәм кирләнде, кабынмады. Өстерәп китәргә мәҗбүр булдым. Бераз баруга юл түбән төшә башлады. Тагын матаема менеп атландым. Матаем да кабынып китте. Атланыдым атының биленә, киттем урман иленә, дип җырлый-җырлый теге авылга килеп кердем. Хәер, аның нәкъ менә мин эзли торган урын икәненә тулы ышанычым юк бүген. Шулай да күңелем нидер сизә. Теге серле йорт шушы тирәдә булырга тиеш. Монда сукмаклар тапталганрак, әнә тегендә сиртмәле кое да бар төсле. Мин кыйга таба киттем. Күңелем алдамаган икән. Кое сиртмәсенә шиләк иленгән. Демәк, моннан су алалар. Менә су да бар әле. Кыйысы бар, сукмагы бар, йорты да шушы тирәдә булырга тиеш. Мин урамдагы бер агач башына менеп, тирә-юньне күзәтергә тотындым. Әмма карашымны еракка төбәргә өлгермәдем, шалт итеп маңгайга бер алма килеп бәрелде. Әй, кем бар анда? Хәзер төшеп кирәгеңне бирәм. Ашыга-ашыга агач башыннан төшә башлаган идем, бер ботакка эләгеп шалбар төбе умырылып чыкты. Шалбар төбен сыңар учым белән каплап каршыдагы коймага таба киттем. Койма кырыена килеп җитәрәк, бер ущия битемә сибелде. Бу һичшиксез кызлар көлүе иде. Эшкә җылы киреп китте. Яратам шул кызлар халкын. Үшә торган тәлинкә белән килгән әдәми затлар булса да кызлар булып кала. Кызлар белән абзыйгыз сөйләшә белә инде. Тикмәгә генә безне кызыл яр җигете димиләр. Сыңар кулым белән йыртык шалбар төбен тотып, әкрен генә коймага якынлаштым. Хоп итеп койма аша бакчага сикереп шим дигән идем, башыма саллы бер нәрсә килеп төште. Урамга тәгәрәдем. Сездә кунакны бик кызык каршылалар икән. Без кунак чакырмадык. Чакырылмаган кунакларны бездә шулай каршылыйлар. Белеп тор. Әй гүзәл, әйбәт, акыллы, сылу, әдәпле, тәртипле, тауфиклы кызый. Тагын бер көләле. Мин кызларның башка суккан түгел көлгәнен яратам. Әйбәт, акыллы, тәүфиклы кызлар сәбәпсез көлмиләр. Көлгән кешегә сәбәп җитәрлек. Дөньяда көләр өчен түгел,
Елар өчен генә сәбәпләр кирәк. Олайса әйдә җылыйбыз. Мин шалбар төбе йыртылды дип җылармын. Син нәрсә дип җыларсың икән? Бу егет аламасы мине туйдырды. Кашан китәр икән инде дип елармын. Бит синең мине үз яныңнан җибәрәсең килми. Урман пәриләре белән сөйләшеп туйгансың инде син. Сиңа свежий кеше тансык. Бит мин җегетләрнең иң свежие. Кыймартында биразга тынлык урнашты. Мин ярыклар аша кызның нишләгәнен күзәтмәкче булдым. Ләкин шия куаклары шундый куе иде, никадәр шикерәйсәм дә берни күрә алмадым. Караңгылама, барыбер күрә алмассың. Мин күренми торган кеше. Космостан тәлинкә белән төштеңме әллә син? Әйе, мин космостан төштем. Әмма тәлинкә белән түгел, кырымлы табага утырып. Алайса бигрәк шәп. Таба белән чүп төшкән кызлар нинди була икән? Күрик. Күрми генә тор әле. Мин сине күрдем инде. Нишлимсең мин хәзер? Күрсәң әйт. Минем яныма чыгарга күлмәк алыштырасың. Бизәнеп, иренеңне кызартасың. Үҗәт егет булып чыктың син. Дөрес әйтәсең. Үҗәт егет мин. Сине күрмичә, кочагыма бер кысмыйча кайтып китәр бу дип уйлама. Алайса бик озак көтәсең бар икән әле. 100 күлмәк алыштырсаң да минем түземлегем җитәрлек. Күлмәк булмаса дамы? Күлмәксез бигрәк шәп. Сикер дә төш кочагыма. Яратам күлмәксез кызларны. Әйдә, чык инде кызый. Нигә анда качып ятасың? Әллә урларлар дисеңме? Урларлар да? Курыкма, урламам. Мин авылда бер сызгырсам, 10 кыз кочагыма ташланырга тора. Алайса авылыңа кайтып кына сызгыр инде. Кызның тавышы бу юлы икенче яктанрак ишетелде. Ахры ул үзен күрмәсеннәр өчен бер урыннан икенче урынга күчеп йөри иде. Авылда да сызгырган чак булыр. Әмма ләкин минем бүген сине күрәсем килә. Бик ышансаң, алып та кайтып китәрмен. Кырым югар дип куркам. Юкса юарбыз. Безнең ак елгасында юылмый торган нәрсә юк. Колакларыңнан тутып акка шумдырып чыгарсам, аппак булырсың. Әйдә чык. Барыбер кирип эләктереп алачакмын. Юк инде егеткәем. Сиңа кайтырга вакыт. Юкса матайын сорамый алган өчен абыеңнан эләгер. Кызның бу сүзләреннән дәрт итеп киттем. Әллә соң бу берәр сихерчеме? Юкса каян белер иде ул матайның абыйныкы икәнен? Эй, кызый! Каян белдең матайның абыйныкы икәнен? Сайыскан килеп әйтте. Кыз шулай диде дә бакча эченәрәк йөгерде. Аның башындагы яшел яулык почмагы гына күренеп калды. Мин кызны озакрак сөйләштереп, ничек тә үз яныма чыгара алырмын дип өмет иткән идем, булмады. Сайрар кошым каядыр качты. Мин дә шалбар төбемнең йыртыгы икәнне онытып, матаем янына киттем. Ашу китереп, ул да кабым киреләнде. Мотоциклым белән мин чыж-пыж маташканда, яныма бер яшел чүпрәк кисәге очып төште. Матайыңның көзгесен сөрт, шулай итсәң кабыныр. Буларда бар нәрсәдә яшел ахыры дип, ашу белән кыз ыргыткан чүпрәкне алып матайның көзгесен һәм тәгәрмәч өстендәге канатчыкларын сөрттем. Һәм ни гаҗәп, ашкышымны бер буруга мотоциклым кабынып китте. Сихерче. Матайга утыргач үрелеп, үй түбәләренә карадым. Ул да яшел иде. Монда бер хикмәт бар дип күңелгә салып куйдым. Кызның мине читтән генә булса да күзәткән сизә идем. Бер-ике авыз сүз әйтми китсәм, качты диюе бар. Мин китәм инде, күлләр патша бикәсе. Яңадан килүгә берәр агачыңны булса да икенче төскә буяп куй. Юкса бөтен нәрсә яшел дә яшел. Яшел шул. Безнең нәсел бака нәселе. Соңыннан патша бикәгә әйләнә торган бакам әллә. Соңыннан кемнең нәрсәгә үрелгәнен белсәм иде ул. Кемгә әверелү кешенең күп вакыт үзеннән тора. Шуны онытма, кызыкай.
Хәзергә сау булып тор. Мин тагын килермен әле. Моңардан болай җайлы гына котылырмын дип уйлама. Юлларыгыз да бик шәп, очып кына килерлек. Мин Юрий узаграк сөйләндем. Кузгалар алдыннан да 2-3 тапкыр артыма борылып карадым. Өметем җанга кытык салырга өлгергән бу кызыны күрү иде. Тик әлегә өметем акланмады. Авылга кайтуга ук бу кыргый кызны онытырмын дигән идем. Кая ул? Уйламаска тырышкан сайын ныграк искә төшә шайтан кызы. Кызның йөзен, гәүдәсен һич югы адымнарын гына булса да күреп булмады. Көн туса алар авылына барырга җай эзли башлыйм. Ләкин һич җай чыкмый. Я Матай белән абый үзе берәр якка китеп бара. Я җилләп, давыллап яңгыр яварга тотына. Кызны озаграк күрми торган сайын ишемдә таңгысызлык көчәя. Бер уйлаганда ул үтә күренмәле, яшел ефәккә төренгән хур кызы булып күз алдыма килеп баса. Икенче карыйсың, олы авызлы, кабарынкы күзле күл бакасына әйләнә. Тамам саташам буга инде. Ярый әле абый бер көнне матайсыз гына каядыр чыгып китте. Мин абыйның изе суынганда көтмичә, гараждагы матайны кабызып, теге кызларның авылына очтым. Башка вакытларда мине әле күккә чиеп, әле түбән пешереп тирбәткән җир дулкыннары бүген минем күңелемә андый рәхәтлек бирмәде. Киресенчә, тизлекне арттыра алмауыма үрсәләндем. Уктай атылып яшел йорт янына килеп туктыйсым килде. Минем мотоцикл тавышымны ишетүгә, ул яшел яулыгын булгап, каршыма килеп чыгар төсле тоелды. Буларның капка төпләренә килеп җиткәнче туктап бераз хәл җыйып алырга булдым. Юкса мотоциклга беренче утыргандай аркадан шыбырдап тир ага. Аяклар да җиңелчә генә калтырый. Матайны алданрак сүндерүемнең икенче сәбәбе дә бар. Бу серле кызларның капка төпләренә сиздерми генә килү. Урамда чит кеше барын белеп, качарга өлгермәсен. Шундый уйлар белән шыпырт кына буларга таба кузгалдым. Ләкин ике атларга да өлгермәдем. Килдеңме, егет? Барган җиремнән шып туктап калдым. Тавышның кайсы яктан ишетелүен абайларга өлгермәдем. Әйе, килдем. Бу юлы сине күрмичә киттем юк инде. Ай, егет. Мин күренми торган кыз дип әйттем бит инде. Абага чәчәк ашаган идеңме әллә? Шулайрак ахыры. Үземнән сорамый гына абага чәчәк ашатканнар бугай. Кыз күрсенгәндә әйтте. Ләкин мин андый вак-төяккә әһәмият биреп тормадым. Мин кызның тавышы буенча аның кайдарак икәнен чамалап, сизмәстән моны эләктерү нияте белән аңа күбрәк сораулар бирергә, ешрак сөйләштерергә тырыштым. Әмма ул куактан куакка конып сайраучы кош кебек сүз саен урынын алыштырып торды. Кызны тутам дип чия куаклары белән бергә күпме усал кычытканнарны кочакларга туры килде. Исемеңне генә булса да әйт инде. Ярамый. Ничек инде ярамый? Үзеңне урлап китәрләр дип курыксаң да, исемеңне урлый алмыйм бит инде мин. Үзе юкның исеме дә булмый. Үзең әйтергә теләмәсәң, өйгезгә керәм дә, әниеңнән сорыйм. Син бер ничек тә керә алмыйсың безгә. Нишләп керә алмыйм? Ишегезне ачмасагыз, тәрәзәдән керәм. Безнең өйнең ишеге тәрәзәсе юк. Кызык икән. Кызык шул. Ничек кереп йөрисең сез өйгезгә? Мурҗадан. Мурҗадан? Әйе. Җин-пәри нәселеннән мәллә син? Бәлки шулайдыр. Әле баягына бака нәселеннән дигән идең. Әйтсәсең, бакалар үзләре дә җин-пәри нәселеннәндер бәлки. Кызның болай үртәүенә түзәр чамам калмады. Койма аша сикереп, тавыш ишетелгән якка ыргылдым. Кыз чамалап уйрак калды ахры, куаклар арасына кирип китәм дигәндә генә, күлмәге коры ботакка эләгеп йыртылды да, әлеге дә баягы яшел чүпрәк кисәге ботакка эләгеп калды. Болай булгач, эләктерәм инде мин сине.
Битләремне шия ботаклары тырнады. Маңгайга эре-эре алмалар бәрелде. Ләкин алма түгел таш бәрелсә дә мин авылтыны туяр хәлдән узган идем инде. Кызны менә эләктерәм, менә тотам дип чабам. Инде аның еш-еш сулы шавы да ишетелә башлады. Ике ара кул сузымы кадәр генә калгач, кинәт безнең каршыбызда бер күл пәйда булды. Мин адымнарны тыя төштем. Ә кыз минем икеләнеп калуымнан файдаланып, күлгә сикерде. Мин ах итеп авызымны ачып калдым. Әңгер-мәңгер вакыт булгангамы, мин кызның су астыннан калкып чыкканын күрмәдем. Кайдадыр бакалар бакылдашты. Колак төбемнән генә ниндидер кошлар пырлап очып китте. Үземне алай бик куркаклардан санамасам да, йөрәкнең ешрак кага, колак очларының кызыша башлавын сиздем. Су буенда мин шактый тордым. Күңелдә төрле уйлар кайнады. Су кызымы бу? Әллә космостан төшкән берәр затмы? Онытырга дип әмер бирдем мин йөрәгемә. Әмма йөрәгем миңа буйсынырга теләмәде. Әллә бу кыз турында берәрсеннән сорашып карыйм микән дип уйладым. Тик үземнән көләрләр дип әлеге уемнан да кире кайттым. Нишләргә? Бака нәселеннән дисә дә, тавышы матур бит каһәрнең. Бер карыйсың, ул каяндыр күкләрдән ишетелгән фәрештә тавышы булып тоела. Икенче карыйсың, кырдагы ялгыз курайдан саркып чыккан сагышлы, моңлы ниндидер таныш көйгә охшый. Нишләптер соңгы вакытта мине тавышлар дөньясы үзенә тарта башлады. Мин ишкына урманнарда, әрәмәләрдә ялгыз йөрим. Кайчагында тып-тын гына агып яткан исемсез инеш яки уч төбе кадәрле күл миңа калын китап укыган кадәр мәгълүмат бирә кебек. Тыңлый белсәң, тынлыкта күп нәрсәләр сөйли икән. Әйе, Кышлар сайравыннан башлап, чәчәкләрнең тирбәлүләренә кадәр аңлый кебек. Әмма үзен бака нәселеннән дип атаучы серле кызның җанында ни ятканын һич аңлый алмыйм. Күзләренә карап, сөйләшеп утырсаң, аңлашып булыр төсле. Әмма кыз бер дә үзенә якын җибәрми. Мин хәзер аларга мотоцикл белән бармыйм. Байтактан күзәткәнем бар. Мотоцикл тавышыннан агачлар сискәнә. Гел куркытып, гел сискәндереп торгач, аларның җимешләре вакытсыз кыйла. Теге кызлар авылына беренче килгәндә урамдагы шия агачлары үчләренә кызыл яулык бәйләгәндәй җимешләреннән иелеп утыралар иде. Ә хәзер ул җимешләрнең күпмесе җиргә куелган. Бәлки минем мотоцикл тавышы белән шияләр арасында бер нинди бәйлелек юктыр. Әмма күңелемә шулай тоелгач, мин мотоциклны ташладым. Булай әйбәтрәк тә. Тавышсыз, тынсыз гына таныш капка төбенә килеп утырасың, һәм бераздан "Килдеңме, җигет" дигән таныш пышылдау ишетәсең. Хәер, моны таныш пышылдау дип булмый. Бу сүзләр һәр әйтелештә яңа төсмерләргә байый бара. Килдеңме, егет? Килдем. Нигә килдең? Үзең чакырдың бит. Чакырдым шул. Ә каян белдең? Капка төбегездә үскән әнә теге алмагачның бер алмасы тәгәрәп килде дә, ул сине юксына диде. Дөрес әйткәнме? Дөрес әйткән. Алайса,
Нигә яныма чыкмыйсың? Ярамый дидем бит. Ә нигә ярамый? Нигә икәнен дә әйтергә ярамый. Ярый инде. Шулай гына сөйләшеп утырыйк. Күренмәй торган кызга гыйшык тотып, исәрләнеп йөрүче егет турында бәлки менә бу алмагач берәр легенда чыгарыр. Һәм шул легендасын көзләр сайын үзенең кып-кызыл алмаларына сөйләр. Ул алмаларны ашаган кешеләр бу легенданың геройлары турында уйларлар. Хыялый кеше син. Исемем Таһир минем. Хыялый кеше син, Таһир. Исемең дә бик матур. Таһир. Үзем дә яратмаслык җегет түгел мин. Ышанам, Таһир. Озак кына сүзсез утырганбыз. Ул бакча эчендә аркасын коймага терәп утырган. Мин урам якта. Күзгә күренмәгән ниндидер бер көчнең икебезне бер юлы йомшак, рәхәт кочагына кыса барганын, шул кысылыш безнең йөрәк тибешләрен якынайтканын сизеп утырабыз. Шуны сизү сүзсезлек тудырган бушлыкны тутыра. Соңгы көннәрдә кыз нигәдер бакчага чыкмый башлады. Мин аның сиздерми генә шияләр арасыннан чыгып, килдеңме дип әйтүен көтәм. Ләкин бу кадерле тавыш ишетелми. Мин коймалар арасына төрле кыр чәчәкләрен кыстырып яки пар алма элеп китәм. Икенче килүмдә ул аларны алган һәм шул урынга үзе дә берәр нәрсә кыстырып куйган була. Аның күчтәнәчләре һәр вакыт тәмле була. Кипкән җиләк тәлгәшләре, авызда балдай ирдәй кара берлегәннәрне, алмаларның иң сусылларын каян табадыр ул? Кызга бу уен шап киттеме, атна буе бакчага чыкмады. Ни гаҗәптер, ул бакчага чыкмаган көннәрдә дә мин артык юксыну, ямансулау хисләре кичермәдем. Киресенчә, аңа яңа төр күчтәнәч алып барыр өчен бөтен урманны айкыйм. Тәлгәш булып утырган чикләүкләр күрсәм дә, боргаланып-сыргаланып шуышучы йыланга ошаган агач тамыры очратсам да, су буеннан матур ташлар тапсам да, сөенә-сөенә таныш урынга алып киләм. Ә бер көнне урманда шөпшә оясын таптым. Кәрәзендә бал иде. Мин сак кына кәрәзне алып әрекмәнгә төрдем һәм бу күчтәнәчендә кызга калдырып киттем. Хыялымда кызның гаҗәпләнүдән зур булып ачылган күзләрен, сөенечтән яктырып киткән йөзләрен күргәндәй булам. Бу уен мине шундый мавыктырды, хәтта инде мин кызның узагырак күренмәвен тели башладым. Бер көн гадәттәгечә алып килгән бүләгемне койма арасына кыстырып маташканда, аның тавышы ишетелде. Килдеңме, Таһир? Ничектер сискәнеп киттем. Кыз үзе күренмәсә дә, минем хәләтемне тиз сизеп алды. Көтмәгән идеңме? Әйе, мин инде сине чынбарлыкта җир кызы итеп түгел, хыял җимешем булды ахыры бу дип уйлый башлаган идем. Хыял кызы гына булып калсаң иде дә ул. Теләсәң, хыял кызы булып кал. Мин барыбер озакламый армияга китәм. Синең күңелеңә көчләп кирип, серләреңне ачарга тырышмам. Былай да тыныч тормышыңны бузып, күңелеңдә әллә нинди икеләнүләр, шикләнүләр давылы кузгаттым бугай. Синең күңелең бик сизгер, Таһир. Чынлап та җанымда давыл. Ул давыл йөрәккә генә сыйша алмый, иреккә ашкына. Телисеңме, менә хәзер мин синең каршыңа чыгып басам да, берни яшермичә сөйләп бирәм. Я, телисеңме? Мин ни дияргә дә белмәдем. Күңелнең ниндидер кылы, үзең шуны күпме теләдең? Нигә хәзер авыз ачып торасың дисә, икенче бер авыз, әгәр аның ачышы икегезгә дә бәхетсезлек кенә китерсә дип мине кисәтә иде. Армияга киткәнче син минем турда барысын да белергә тиешсең, Таһир. Шунсыз син дә, мин дә тыныч булмаячакбыз. Мин бөтенләй каушап калдым. Бу ачышны кабул итәргә мин әзер түгел идем. Туктале, мин никадәр ялынып та әйтмәгән серләреңне бер кызулык белән ачып салсаң, соңыннан үзеңә кыенга килмәсме? Мин бит сизеп торам, синең ул серең язмышың белән бәйле. Эх, Таһир. Дөньяга үзеңнең йөрәгеңне күрсәтеп, якты кояшка сокланасы,
исемеңне яраткан кешеләреңнән кабатлатасы. Җир йөзендә мин бар, мин яшим һәм яшәячәкмен дип кычкырасы килгән көтәр шул кадәр еш була. Кычкыра гына алмыйм, ярамый. Минем бөтен тыюларга, ярамыйларга төкереп, язмышыма каршы бунт күтәрәсем килә. Туйдым мин күренми торган кыз булудан. Кыз каяндыр куаклар арасыннан шаштыр-шыштыр чабып килде дә, артыннан эт куган мәче җитезлеге белән каршыма килеп басты. Мин куркынып артка чигендем. Каршымда кеше дисәң кеше түгел, шүрәле дисәң мөгезсез бер зат басып тора иде. Өстендәге кием салымнары да күл өстендә була торган бака ефәге сыманрак бер нәрсә иде. Каушап калдым. Менә син кем янына килеп йөрисең, Таһир? Бу бер урман пәриедер дип уйлыйсыңдыр. Ул яктан курыкма. Җин пәри нәселеннән түгел, кеше затыннан мин. Тик кеше булсам да Аллаһның каргалган бәндәсе. Менә булары әле сине куркыткан иске кабык кына. Хәтәррәге аның эчкәрәк яшеренгән. Менә кара. Кыз üstündəki kiyimlərin әлі аннан, әлі мыннан умырып төшерә башлады. Кием астыннан кап-кара тән килеп чыкты. Ләкин бу каралык негрларныкы кебек шома тире каралыгы түгел, тире эшлеген йон баскан бераз кабарынкы үзгә бер каралык иде. Мин дияр идем, кешедә моның кадәр мин булам икән. Төп баскан бу каралык кызның муеныннан алып кендегенә кадәр сузылган. Өстенә кара свитер кигән кебек күренә иде. Әмма аның гәүдәсе ямсыз түгел, кендектән аскыягы аппак. Йөзе, мин моңарчы аның йөзенә карамаганмын икән. Йөзе әкиятләрдә генә сурәтләнә торган гүзәлләрнеке кебек, тик бу матурлык ниндидер сагышлы, серле, бераз салкынча матурлык иде. Тау астыннан өскә бәреп чыган яткан чишмәнең юлын чистартып, өскә чыгарган кебек, кызның йөзендәге тирән яшерелгән балкышларны өскә чыгарасы бар. Ләкин ничек? Ул бары тик миннән дөрес сүз генә көтә. Аның инде түземсезлеге чырайында ук чагыла башлады. Я, Таһир, яшермичә күзләремә карап әйт. Кешеме мин, маймылмы? Әйдә, исемең белән танышудан башлыйк әле. Эш исемдәмени? Исемем Таһирә булган. Таһирә, нинди матур исем. Ни өчен булган дисең? Чөнки хәзер минем үз исемемне оныттылар инде. Мин сулу мин хәзер. Имеш исемеңне алыштырсам, мин бетә. Бетә пычагым. Исемемне генә түгел, ата-анамны да алыштырдым инде мин. Әмма ничек? Ата-ананы алыштырып буламыни? Була икән шул. Кыз күзләрен яшереп читкә борылды. Кинәт салкын җил исеп куйды. Мин шунда гына кыз туңадыр бит дип үземнең өстәге пиджагымны салып аңа кигеттем. Минем пиджак шактый озын иде. Аның тизенә җитә язды. Таһирә миңа рәхмәтле караш ташлады. Әйдә, эскәмиягә утырыйк әле, Таһирә. Син бик дулкынлангансың, калтырыйсың. Мин аның иңнәреннән җиңелчә генә кычып, эскәмиягә утырттым. Ул тәненә беренче мәртәбә кеше кулы кагылган колындай калтыранып куйды. Эскәмиягә утыргач, Таһирә башын минем иңемә салды да җылап җибәрде. Таһир, әгәр син миннән җирәнмәсәң, бераз шулай утырыйк әле. Мин Таһирәнең иңнәреннән кычтым. Кыз да миңа якынрак сыенды. Их, Таһир, нигә Аллаһы Тәгалә берәүләргә бәхетне өеп бирә, икенчеләргә балчыклап та тоттырмый икән? Туганнан бирле мине шул сорау үзәрлекли. Аллаһы Тәгалә каршында ни гөнаһым бар минем?
Нигә биргән ул миңа гомер буена сузыла торган бу җәзаны? Син артыгын борчыласың, Таһира. Миңа калса синең бер кимчелегең дә юк. Юатма, Таһир. Мин дә баштарак үземне шулайрак юатырга тырыша идем. Ләкин тормыш һәр көн искә төшереп торган фаҗигадан үз-үзеңне алдап кына котылып булмый икән. Фаҗигаң үзең өчен генә түгел, иң якын кешеләрең өчен дә күзгә кергән чүптәй һәр вакыт борчып торгач, икеләтә, эшләтә газаплы. Кызны юатырдай сүзләр таба алмадым. Хәер, аңа юатучы түгел, тыңлаучы кирәк иде. Мин туу белән безне әтиебез ташлап киткән. Берәр алама урам этеннән тапкансыңдыр син бу нәрсәне. Миннән тапкан бала мондый булмас дигән ул әнигә. Бар, әнә бу гыйбрәтне кара мунчага илтеп куй. Бәлки берәр мунча пәрие үзенеке итәр дигән. Минем шундый маймыл баласы төсле булып туу тиз арада бөтен авылга таралган. Әни турында начар сүзләр йөри башлаган. Кайчандыр аның зоопаркка барып кайтуын да искә алганнар. Бу гыйбрәтләрдән соң әни мине шәһәргә алып киткән. Больницадан больницага йөрткән. Берәр операция ясатып булмасмы дип өметләнгән. Кемгә генә күрсәтсә дә, операция ясарга алынучы табылмаган. Миңа артык зур, бу кадәр тирене алыштыру мөмкин түгел дигәннәр. Ә берсе, моңа гомумән пычак белән кагылырга ярамый. Хәтта тырналулардан да сакларга кирәк, юкса яман авыруга әверелүе бар дигән. Әни хастахана юлларын топтаудан туктады. Birazdan әнием икенче ергә чыкты. Әнинең бу ире икәү генә калган чакларда мине үртәргә бик ярата иде. Карале, җен кызы, нигә син берәр урманга качмыйсың? Анда үзеңә иптәш табар идең. Телисеңме? Үзем сине берәр бүре оясына илтеп куям. Бүреләр кешедән шәфкатьлерәк ди. Бәлки сине үз балалар итәрләр. Мин куркып елый башлыйм. Әүги әти, шыңшыма. Шыңшый башласа этне дә өйдән куып чыгаралар. Рәхмәт әйт әле, җирәнмичә шушындый пәри баласы тапкан анаңны алганга. Бәлки синең анаң берәр юха йылан нәселеннәндер. Үземне рәнҗетүләренә түссәм дә, әнигә сүз әйттерәсе килми. Сизмәстән генә үгияти дигән бу явыз бәндәнең берәр җирен умырып тешләп алам. Ул сикереп торып мине кайышлый башлый. Тәнемнең ал урыннары кызарып, кара урыннары күксел төскә кереп кабарып чыга. Мин берничә мәртәбә өйдән качып урманга да барып кундым. Чынлап та, берәр шәфкатьле бүре очрар да, үз балалары янына алып кайтып үстерер кебек тоелды. Берничә көннән табып алып кайттылар. Тагын качтым, тагын алып кайттылар. Аннары мине әбием алып китте. Хәзер син бу урман өендә шул әбиең белән торасыңмы? Юк, әбием үлде инде минем. Бу Зөбәйдә әби. Безнең әби белән дуслар иде. Әбием үлгәч, Зөбәйдә әби безгә килде. Әйдә, балам. Әйдә, син дә ялгыз. Мин дә ялгыз. Бер-беребезгә иптәш булырбыз. Мин сине үзебезгә алып китәм. Безнең анда бик матур зәңгәр күл бар. Ул күлдә кыйынган кешенең савыкмый калганы юк. Мин инде ул чагында 9-нчыны тамамлаган идем. Иптәш кызларым юк, егетләр турында әйтеп тә тормыйм. Шуңа күрә Зөбәйдә әбинең урман йортына бик теләп күчтем. Зөбәйдә әби мине беренче көннән үк яшь бала карагандай карарга, иркәләргә тотынды. Көн сайын кояш чыкканда һәм батканда үзе карап торган зәңгәр күлдә кыендырды. Аннары тәнемә әллә нинди яфраклар ябып, ләмнәр сылап юрганга төреп яткыра иде.
Бөкрене кабер генә турайта дигәндәй, Зөбәйдә әбинең бу чаралары файда бирмәслеген аңлыйм. Ләкин синең өчен җанын бирергә әзер торган изге кешене рәнҗетәсе килми. Ни кушса да күнәм. Баштарак ул минем битләремне ачып йөрергә рөхсәт итә иде. Соңыннан битне каплап йөртә башлады. Subhanallah. Subhanallah, бигрәк чибәрләнеп киләсең. Шуның аркасында берәрсенең күңеленә шайтан васвасәсе керер дә харап итәр ташларлар үзеңне. Кешеләр белән сирәгрәк аралашырга, хәтта исемеңне дә әйтмәскә кирәк. Кайчандыр синең тәнеңгә кагылган шайтаннар сине онытсыннар. Алар сине онытып, эзләүләреннән туктагач кына син саугачаксың бит, балам. Дөньяга оялмышы күрсәтерлек бердән-бер җирем йөзем булганлыктан, Зөбәйдә әби белән килешмичә тарткалашып та маташтым. Ә соңыннан булай йөрүгә күнектем. Урманда очраган кешеләрнең мине күрүгә котлары очып йөгерә башлаулары минем өчен кызык иде. Әмма өрәк булып йөрүдә туйдырды. Мин инде яшәү турында түгел, үлем турында гына уйлый башладым. Әнә теге бейек кыяга менеп, түбән ташланасы килгән чаклар күп булды. Тик бу уйдан мине һаман нидер тыеп килде. Зөбәйдә әби минем хәлне чамалы иде. Син, кызый, башыңа әллә нинди тиле-миле уйлар китермә. Менә мин әйтте диярсең. Син әле иң бәхетле бала булачаксың. Ходай Тәгаләнең рәхмәте киң аның. Без Ходай Тәгаләнең күп хикмәтләрен аңлап кына бетермибез әле. Бәлки синең тәнеңдәге менә бу каралык Ходай Тәгаләнең яраткан бәндәсенә салган тамгасыдыр. Бәхет тамгасы булгач, нигә соң ул аны матуррак итеп салмаган? Анысы инде Ходай Тәгаләнең үз эше, балам. Бәлки ул сиңа бәхетне рәнҗетүләр, кимсетүләр аша бирергә уйлагандыр. Туу белән алдыңа китереп салса да, бәлки аның кадерен дә белмәс идең. Әзмени 4 саны тигез сау-сәламәт бәндәләрнең әллә нинди яманлыклар кылып йөрүчеләре. Алар бит үз бәхетләрен аңламаудан төрле яманлыкка баралар. Зөбәйдә әби философ кеше ул. Синең күңелеңә үз фикерләрен ярып сала. Аның фәлсәфәсе аңлаешлы һәм бик гади. Син ирексездән аның фикерләре белән килешә башлыйсың. Килешмәгән очракта һич югы аңлыйсың. Зөбәйдә әби белән шулай сөйләшеп утыргач, мин бөтенләй тынычланам. Күңелем күтәрелә. Берәрсе белән шаярып аласы килә башлый. Андый чакларда мин Зөбәйдә әбигә: "Хәзер менә урманга чыгам да, өстемдәге менә бу алам-саламнарны салып ташлап, әй дөнья, менә мин нинди, мине шушы килеш кабул ит. Тигез итеп яраткан бәндәләрең арасына җибәр" дип кычкырам дим. Юк, әле балам, юк. Кычкырырга кайчанда соң түгел. Әлегә сиңа сабырлыкка өйрәнергә кирәк. Минем сабыр буласым килми. Шия бакчасына чыгып китәм. Анда кошлар белән сөйләшәм, агачлар белән серләшәм. Табигать мине тыңлый. Табигать мәрхәмәтле. Табигатьтәге хузурлыкка, камиллеккә сокланып йөргәндә, Зөбәйдә әбинең сүзләре чынга ашар. Миңа да үз бәхетем йөгереп килер кебек тоела башлый. Беренче тапкыр сине күргәч, әллә нинди хисләр кичердем мин, Таһир. Шатлык, курку, тагын әллә ниләр шунда. Атылып каршыңа чыгасы килгәндә, үз-үзеңне тыеп калудан да авыр нәрсә юктыр. Үксеп елыйсы килә. Ләкин күз яшьләре белән генә кайгыны юып булмый. Чыгарга идең атылып, мин сине гел чакыра идем. Ә мин бер көнне шак тыелып калдым. Хәтереңдәме, атнадан артык мин бакчага чыкмадым. Син күчтәнәчләреңне койма ярыгына кыстырып китә идең. Аларны Зөбәйдә әби миңа алып кирип ашата иде. Зөбәйдә әби менә әле. Мин җүләр аларны син аласың дип куанып йөрдем. Бик каты авырып яттым мин. Элегрәк каты авырсам, үлеп китәрмен дә бу дөньядан котылырмын дип сөенә идем. Бу юлы минем тереләсем килде.
Атна буе авызга бер тәгам ризык капмадым. Шушындый көннәрнең берсендә Зөбәйдә әбием синең әрекмән яфрагына төреп куйган балыңны табып алып керде. Эй, ул балның исе, эй тәме. Мин ул көнне синең бал белән бер артлы, берме икеме чынаяк чәй эчтем һәм кичкә уякка бастым. Бу егетнең күңеле мәрхәмәтле булырга тиеш. Күңеле мәрхәмәтле кешеләрнең генә күстәнәчләре шулай шифа китерә. Мин үземне мактаудан кызарып киттем. Тамырларым буйлап җылы агым йөгергәндәй булды. Таһирәне үземәрәк кыстым. Син артык хискә бирелүчән кеше, Таһирә. Бу фаҗигаңны да шуның аркасында үзең тирән әйткәнсең. Тормышка бераз җиңелрәк карарга кирәк. Их, Таһир. Караңгыда кочаклашып утырганда гына бөтенесе гади күренә. Ә без бит һәрберебез кешеләр арасында яшибез. Ә кешеләр бер-берсен кимсетүдән тәм таба. Сине рәнҗитә ала икән. Димәк, ул синнән өстен, синнән көчле. Аннары ничек кенә булса да, мин бит кыз кеше. Башка кызлар, малайлар белән запискалар алышканда, кача-пыса үбешкәндә, йөрәкләр әз кысылып куя иде дисеңме? Кайвакыт күңелең якын иткән кешегә читтән генә сокланып карыйсың, аңа якынаясың, дөньяга булган рәнҗүләреңне сөйләп бушанасы килә. Ә ул синең карашыңнан кимсенеп, тизрәк читкә китеп бара. Бер вакыт хәтта бер егет аламасы белән мәхәббәт уены уйнап ала яздык. Ул чын мәгънәсендә оятсыз малай иде. Кырыйма килде дә, кызый диде. Сине инде беркемдә яратмаячагын аңлыйсыңдыр. Әйдә, секс-мекс уйныйбыз. Ачыктан ачык. Мәми явыз кызларга чакыру ташла. Үзем уйнап туйгач, мин сине башкалар кулына тапшырырмын. Син бер вакытта да партнерсыз тормассың. Менә шул вакыт бүген сиңа кимсетеп караган тәти кызлар көнләшүләреннән үләчәкләр. Синең кебек кыргыйлар бу эштә шәп була диләр. Әлеге егетнең ярылган авызына кияргә дип кулыма алган ботинка белән шак тундырмадым. Яшын тизлегендә башыма, кара әле, рәнҗитүчеләрдән булай итеп тә үч алып була икән лабаса дигән уй килде. Күз алларында егетләрен тартып алып китәсең? Кешене аздыру кыен эшмени? Ымгына как, чакыр, өметләндер генә. Бу юлга кирип китүдән нәрсә тотып калгандыр, белмим. Бәлки рәнҗителгән җаным башкаларны кимсетүдән тәм тапмагандыр. Бәлки иңемдәге фәрештәләр моңа ирек бирмәгәндер. Ничек кенә булмасын, азгынлык аша килгән җиңүнең хурлыклы җиңү икәнен төшендем мин. Таһирә сөйләгән җиреннән кинәт туктап калды. Кара әле, Таһир, мин сөйлим дә сөйлим, синең колагың тынып беткәндер инде. Мин бит сине, Таһирә, колак белән түгел, йөрәк белән тыңлыйм. Ә йөрәгемнең һаман сине ныграк аңлыйсы килә. Мине аңлау авыр булыр сиңа, Таһир. Рәнҗителгән кеше киң күңелле була алмый. Аның эчендә үч кайный. Ә без ул үчне мәхәббәт белән алыштырырбыз. Дөнья шул синең белән миннән генә тормый, Таһир. Синең дә күңелеңә әкрен-әкрен шом салырлар. Миңа үз гомеремдә әзме кушамат тактылар. Тәнемдәге ямьсезлек күренмәсен өчен биек якалы ябык йөзүле күлмәкләр генә киеп йөрдем. Ләкин күрергә теләгән кеше күлмәк аша гына түгел, тимер калкан киеп йөрсәң дә күрә. Яка астына таракан салып, йөзүләрне ычкындыру дисеңме? Сизмәстән өскә су куеп, "Шишин тизрәк, өстеңне сал, юкса салкын тидерсең" дип кайгырткан булулары дисеңме? Ә иң кыены, җаның шулай рәнҗителгән чакта кочагыңа сыенып елар кешең булмау. Дөньяда әниең кулларына ятып елаудан да рәхәтрәк нәрсә юктыр миңа. Зөбәйдә әбиеңне онытма. Кара, Таһирә, әйдә Зөбәйдә әбиең янына керәбез. Мин Таһирәне өстерәп диярлек Зөбәйдә әбиләргә алып кердем. Ул тәрәзәдән тауларга карап, дисбе тартып утыра иде. Безнең шулай бәреп керүгә гаҗәпләнмәде дә.
Зөбәйдә әби, әгәр каршы килмәсәгез... Эй, балам, син буласыңмы инде ул тәмле күчтәнәчләр ташып, безнең кызыбызны тирелтүче. Рәхмәт, балам. Рәхмәт, бик рәхмәт. Менә Зөбәйдә әби әйтте диярсең. Таһирәнең бөтен тәнен әршелгән шалкан кеби итәм әле мин. Кирәкме, әби, кирәкми. Мин Таһирәне былай да яратам. Ул бу килештә бөтен кызлардан матур. Буларда Таһирә чаршау артына кереп өстен алыштырырга да өлгергән иде. Ул тагын да соклангыч булып киткән. Моннан да матур булса, аңа күз тидерәчәкләр. Калсын ул әби шул килеш, яме? Һәм без Таһирә белән тауларга, таң каршыларга менеп киттек. Зөбәйдә әби безгә карап нәрсәдер пышылдап калды. Бәхетнең гомере шундый кыска, балалар. Аның кадерен белегез. Бер-берегездән күбрәк матурлык күрергә тырышыгыз. Алдыгызга чын бәхетсезлек килгәндә дә, бәхетле көннәрегезне искә төшереп, шатланарлык булсын. Сез язучы Фәнис Яруллинның «Урман кызы» әсәре буенча эшләнгән радио тамаша тыңладыгыз. Уенда катнаштылар Таһир, Ирек Бахман, Таһирә, Мәрьям Юсупова, Зөбәйдә әби, Вера Минкина. 1990 елларда әзерләнгән бу тапшыруның инсценировка авторы һәм режиссеры Осман Әхмәтҗан, тавыш операторы Гөлсинә Дәүләтшина, мөхәррире Рөстәм Акъегет.